Сәлем, Хәерле көн. мин Рүзәл, син кем буласың? Минем исемем Антон. Димәк, без бүлмәдәшләр. Шулай килеп чыга. Антон, син милләтең буенча рус түгелме соң? Татарчаны кайда өйрәндең? Бик яхшы сөйләшәсең. Рәхмәт. Минем әбием татар. Ул өйрәтте. Мин үзем Шиләбедән. Күптән түгел генә әти-әнием белән Түбән Камага күчтек. Бер бүлмәдә өчәү буласыз дигәннәр иде. Өченче кеше кем икән? Белмисеңме? Юк, танышмадым әле. Бу кемнеке? Аха, монда татарча түгел, инглизчә. Стив Салазар. Өченче бүлмәдәшебез чит ил кешесеме? Кызык.